Исәмсез мөхтәрәм тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зиятуллина булырмын. Бүген безнең программада тарихи әһәмияткә ия булган җирләр. Әстерхан шәһәре Кирмәне янында басып торабыз. Биредә дә Казаныбыз белән охшашлык таптык. Сирәк китаплар нинди серләр саклый? Санкт-Петербург шәһәреннән Рамис Сафин. Россия Милли китапханәсенә элеккеге СССРның һәм хәзерге Россиянең бөтен төбәкләрендә чыгучы китаплар да бер генә данада булса да барсы да биргә китәләр. Каеннар белән каршы ала туган як. Безнең авыл бик тарихи җир ул. Тигез анда таулар, ташлар, чишмәләр яңгырап торган бер нәрсә дә юк. Тип-тигез, халкыбыз шикелле. Халкыбыз да тигезлекне, дөреслекне ярата безнең. Тапшыруыбыз ахырында хәтер мәңгелек сәхифәсе. Автомат белән сугышка раним булды. Манан кереп китте, манан сакты. Мәскәү татарлары штабы онлайн режимда эшли. Карантин дәвамында үзенең YouTube каналына соңгы 10 ел эчендә төшерелгән фильмнар, лекциялар, түгәрәк өстәлләр татар халкы турында галимнәрнең чыгышларын урнаштыруын дәвам итәчәк. Төркиянең Кавказ университеты галимнәре Сәгыйть Рәмиев турында мәкалә бастырган. Фәнни хезмәт Сәгыйть Рәмиевнең тууына 140 ел тулуга багышланган. Аның авторы филология фәннәре докторы Чулпан Читин. Саранский шәһәрендә Мордовияның татар иҗтимагый оешмалары арасында Мордовия Республикасында татар телен һәм мәдәниятен үстерү һәм саклау өлкәсендә хезмәттәшлек һәм уртак эшчәнлек турында меморандум имзаланды. Анкарада нәшер ителүче Төрки дөньяның әдәбият журналы Кардәш каләмнәрнең 4 апрельдә чыккан соңгы саны татар әдиби журналист Фатих Кәриминең тууына 150 ел тулуга багышланган. Татар мәгърифәтчесен төрле яктан өйрәнеп, төрки җәмәгатьчелеккә тәкъдим иткәннәр. Дөньяга танылган татар спортчылары онлайн режимда континент ара күнегүләр үткәрәчәк. Бирдә бөтен Россия һәм халыкара дәрәҗәдәге ярышларда җиңүчеләр һәм призерлар белән бергә үй шартларында физкультура һәм спорт белән шөгыльләнү һәм чемпионнар белән шәхсән аралашу мөмкинлеге булачак. Габдулла Тукай музее онлайн форматта татар, рус һәм инглиз телләрендә экскурсия үткәрәчәк. Казанда һәм башка шәһәрләрдә яшәүчеләр музей белән онлайн рәвештә таныша ала. Мобиль кушымтага керү бушлай. Шаян ТВ каналында тапшырулар вакыты үзгәрә. Тапшыруларның вакытлары балаларның яшь үзенчәлекләренә, аларның кайсы вакытта нинди төр мәгълүматны яхшырак кабул итүенә карап үзгәртелгән. Әстерхан каласының татар тарихында тоткан дәрәҗәсе зур. Бу Иделнең Каспий диңгезенә куя торган урыны. Безнең өчен тарихи әһәмияткә ия булган изге җирләр. Заманында Кубратхан балалары шунда күчкән, Скиф, Хун бабаларыбыз шунда яшәгән. Хәзәр каханлыгы да биредә булган. Алтын Урда чорына әйләнеп кайтсак, 1242-1246 елларда Батыйхан аның башкаласын Әстерхан тирәсенә күчерә. Турыдан-туры татар тарихы белән бәйле бу җирләрдә безнең төшерү төркемедә булып кайтты. Сүз Гөлия Садыйковага. Үзәк булып хезмәт иткән һәм олуг татар базары буларак дан казанган. Халыкның күп өлеше бакчачылык, балыкчылык белән шөгыльләнгән. Татарлар 13-14 гасырларда оеша башлаганнар инде монда. Бар юртовский татарлар, алар кочевой образ жизни вели, урысча әйткәндә. 18-19 гасырларда Казан ягыннан,
Пенза өлкәсеннән татарлар күченеп килә башлаганнар. Вокзал янында бар иде Пензадан күчеп килгәннәр, Кузнечный, Слобода дип әйткәннәр. Алар кузнецларын алып килгәннәр, аларны оештырганнар, ызбалар салганнар. Ул инде район Слобода татар бистәсе, икенче татар бистәсе булган. Бар Царев дигән район. Ул Царевская, Слобода татар бистәсе. Анда типография булган, Иделнең типографиясе. Безнең Астрахань өлкәсендә бар татар авыллары, Кәменный дигән Нариман районында, Яңа Болгар дигән авыл, Икрянинский район, Икряный районында. Алар Казаннан күчеп килгәннәр. Бүген без булдык Канга дигән авылда, алар Казаннан һәм башка өлкәләрдән урнашканнар анда. Һәм бар Кала янында Сөйләнкә, һәм Каргали, Килинчи, Идел районында Кулаковка дигән авыллар, Башмаковка дигән авыллар, төрле авыллар. Ярлы Түбә дигән авыллар, алар Нагай татарлары. 20 гасырда Әстерханда татар тормышы аеруча зур бурылыш, уңай үзгәрешләр ала. 1906-1914 елларда монда дистәләрчә татарча газета, журнал чыккан. Мөхәррире Габдрахман Гомәри, җаваплы сәркатибе Сәгыйд Рәмиев булган Идел газетасына 1911 елда Тукай да килеп киткән. Әстерхан шәһәрендә атлаган сайын татар тарихына тап буласың, һәм бу аңлашыла да, чөнки милләттәшләребез биредә җирле халык. Менә бу бинада исә заманында татар театры булган. 1907 елда Астраханда татар драма театры оештырылган. Беренче артистлар булып эшләгәннәр. Крутов, Байкин, Ишкина һәм башкалар. Театр бик бай тарихлы театр. 1933 елда шушы бинаны балаларга бергәннәр. Хәзер инде Муса Җәлил урамында чуз дип әйтелә. Әмма ләкин бөтен концертларыбызны, булган концертларыбызны оештырылган алып киләбез Казаннан. Күп мәктәпләр килеп карыйлар. Шул китапларыбыз күбрәк булса, без авылларга китәбез. Бүтән татар авылларда безнең китаплар бар татар телендә. Габдулла Тукай скверы, Муса Җәлилгә һәйкәл дә ачканнар. Без иганәчеләр хисабына яшибез. Иң мөһиме, татар җанлы, милли рухлы кешеләр ярдәмендә уңышлы эшлибез ди оешма рәисе. Шундыйларның берсе Рәхимҗан Вафин. Чыгышы белән Татарстанның Әлки районыннан ул 1969 елда Әстерханга килә. Һөнәр ала, эшкә урнаша, татар кызына өйләнеп бик матур гаилә төзи. 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүген инде 2 оныгы бар. 2012 елда Бөтен дөнья татар конгрессы рәисенең Әстерханда татарлар белән очрашуы Рәхимҗан әфәндегә нык тәэсир итә. Һәм ул үзеннән-үзе иҗтимагый эшләргә керешә. Мен хәзер үзем шат, что кемгәдер ниндидер файдан тия. Иптәшем дә әйтә, өйдә утырма, өйдә утыруның файдасы юк, зыяннан башка. Ну, шулай менә хәзер инде 5 ел ярым менә бу җәмгыятьтә эшләп йөрибез. Бөтен җәмгыять арасында безнең җәмгыять самый бик зур җәмгыять бездә. Менә алга бара торган. Бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребезгә татарларга нинди әйтер сүзләр Бердәмлек, бер-берләреннән нитмәсеннәр, бер-берсенә ярдәм итеп яшәсеннәр, дус яшәсеннәр. Шунда гына халык үзен-үзе саклап кала. Гөлия Садыйкова, татарлар, Әстерхан. Онда 40 миллионнан артык басма һәм кул язма китап саклана. Уку залларында танылган шәхесләр шөгыльләнгән.
Сүзебез Санкт-Петербург шәһәрендәге Россиянең милли дәүләт китапханәсе турында. 200 елдан артык тарихы булган китапханәнең серле китап саклагычларында безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафинга булырга һәм сирәк китаплары белән танышырга насыйп булды. Илебезнең төньяк башкаласыннан безнең репортаж. Россия патшабикәсе Екатерина II әлеге китапханәне оештыру турындагы указына 1795 елның 27 майында имзасын куя. Шул көннән башлап, анда 2 гасыр дәвамында Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә басылып чыккан китаплар туплана башлый. Хезмәткәрләрнең әйтүенә караганда, мондагы иң борынгы китаплар грузин һәм әрмән телләрендә. Аларның китап басу эше татарларга караганда әлбәттә иртә башланган һәм 1600 еллардан башлап аларның. Инде безнең беренче китап билгеле ки 1722 елда чыккан. Илебезнең төп китапханәсендә татар язучыларының һәм галимнәрнең дә байтак китапларын күрергә һәм алар белән танышырга була. Менә бу китап безнең Шиһабетдин Мәрҗәнинең шәкерте, атаклы татар галиме Хусейн Фәйзхановның хезмәте. Ул шит департамент внешних отношений да аның архивында материаллар, Крымга кагылган материаллар җыя. Һәм шушы материаллар җыю нәтиҗәсендә материалы для истории Крымского ханства дигән китапны бастыра. Татар фондының иң беренче, иң иртә чыккан китапларыннан соңла бу императрица Екатерина III-нең Русия империясе губерниялары белән идарә итү өчен оешмалар турындагы кануны. Низамнамәсе һәм тәртибе. Бу китап Санкт-Петербургта 1779 елда чыккан. Гаҗәеп тә зур гыйльми хәзинәне үзенә туплаган китап йортында безгә бөек шагыйребез Гапла Тукай үзе исән чакта басылып чыккан китапны да күргән насыйп булды. Татар фондының иң кадерле китапларыннан берсе шулай ук Габдулла Тукай әсәрләре. Менә безнең алдыбызда Габдулла Тукайның Балалар күңеле китабы. Беренче җөз'ә, беренче кисәге Казанда Харитонов типографиясы 1910 ел әле Габдулла Тукай исән вакытта чыккан китап. Әмма хәзер Азияның кулында уникаль китаплар. Ул 13 гасыр җәүһәре. Кылгалинең Кыссаи Юсуф әсәренең 1839 елда чыккан басмасы һәм Шиһабетдин Мәрҗәни китабы. Безнең атаклы галимебез, мәшһүр галимебез Мәрҗәни Шиһабетдинның Мустафад әл-Әхбар фи әхвали Казан ва Болгар китабы. Бу Казан һәм Болгар хәлләре турында файдаланган хәбәрләр. Бу әсәр аның 2 томда була. Беренче том бу монда күрсәтелгән беренче томның 2нче басмасы. 13нче гасыр әдәби ядкәре Кылгалинең Кыссаи Юсуф китабы. Бу Казанда чыккан һәм беренче басмасы була. 1839 елда чыккан беренче басмасы. Менә бу бик уникальный китап. Бу Юсуповларның Николай Борисович Юсупов дигән младший. Ул 19 гасырда яши. 1866-1867 елны менә ушы китапны яза. Орудие князей Юсуповых. Бу китапта Николай Борисович Казан турында да бик яза. Ул тарих белән шәһәрләрне архивларда документларны табып, хан Юсуф безнең Казан патша бикәсе Сөембикә турында, аннан аларның тыкымнары бара. Ул барында менә монда яза. Безнең өчен бу бик кызык. Бүген китапханә киштәләрендә 40 меңнән артык татар китаплары һәм газета журналлары саклана. Санкт-Петербург шәһәрендәге Россия милли китапханәсенә элеккеге СССРның һәм хәзерге Россиянең бөтен төбәкләрендә чыгучы китаплар да бер генә данада булса да барсы да биргә китәләр. Мисал өчен Ульяновск өлкәсендә чыккан Гакил Саировның 2 кояш китабы, Башкортстан Республикасында, Мордовия Республикасында, Чувашия Республикасында чыккан татар телендәге китаплар барсы да милли китапханәнең киштәләрендә урын алалар. Хәзер бу саклагычларда 40 миллионнан артык китап исәпләнә. Безнең китаплар барысы да диярлек бер экземплярда. Шуңа күрә алар белән эш бары тик уку залында гына. Китаплар өйгә безнең бирелми. Революциягә кадәр император китапханәсе исемле белән аталучы бу гыйлем йортында хәтта Казанда булмаган бик борынгы китаплар да саклана. Менә сезнең алдыгызда Гали Шөкриның Тәрхиб Рамазан китабы. Бу Рамазанга багышланган шигырьләр. Санкт-Петербургта Нур матбагасы матбагасында 1906 елда чыккан китап. Фондтагы китаплар татар язуының тарихы буенча 3 графикада була. Ул
гареп графикасы, латин графикасы һәм кириллицада. 30-нчы елларда чыккан Яңа Лифтә сыналу китабы, латин графикасындагы роман. Вилли Бредельнең сыналу китабы тәрҗемә әсәре латин графикасында 30-нчы еллар язу. Әлбәттә, китапханәнең бу саклагычларына җиңел генә эләгеп булмый. Шөкер, безгә журналист таныклыгы һәм Питердагы актив җәмәгать эшлеклесе, күптәнге дустыбыз Әлфия ханым Рахматуллина ярдәм итте. Ерак гасырлардан килгән һәм бүгенге көндә чыккан китапларны ут күздән, су басулардан саклау өчен алар менә шундый тимер шкафларда торалар. Аларны монда чын мәгънәсендә күз карасы кебек саклыйлар. Чөнки алар кире кайтарып алмаслык зур хәзинәбез бит. Санкт-Петербург шәһәреннән Рамис Сафин, Татарлар. Кайгылы хәбәр. Профессор, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Садриева Фирдания Исмагыйль кызы вафат булды. Ул узак еллар Казан дәүләт мәдәният институтының театр факультетын җитәкләгән шәхес. Без аның якыннары, туганнары, хезмәттәшләре, укучылары, халкыбызның авыр кайгысын уртаклашабыз. Урыны оҗмахта булсын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә каеннар белән каршы ала туган як. Безнең авыл бик тарихи җир ул. Тигез анда таулар, ташлар, чишмәләр яңгырап торган бер нәрсә дә юк. Тип-тигез халкыбыз шикелле. Халкыбыз да тигезлекне, дөреслекне ярата безнең. Тапшыруыбыз ахырында хәтер мәңгелек сәхифәсе. Аптанат белән сугышка раним подтаба. Манан кереп китте, манан сакты. Җир булып күчә күңелгә зәй сулары ярсуы, каеннар белән каршылап, ала сезне каенлы. Бүген татарлар тапшыруының иҗат төркеме сезне 450 еллык тарихы булган Түбән Кама районы Каенлы авылына сәяхәткә чакыра. Әлеге авыл үзенең эш сөяр, уңган, якты йөзле, ачык күңелле кешеләре белән мактала. Киләсе видео язмада сез моңа үзегез дә инанырсыз. Каендым. Бигрәк матур авылым. Тигез болын, инешкәең урап алган кырыңны, сиңа тапшырасын килә йөрәктәге җырымны. Шигъри күңелле Сайма Сөләйманова авылның агабисе, биредә туып үсә, гаилә кора, балаларын аякка бастыра. Гомере буе авыл тарихы белән кызыксынып яши ул. Безнең авыл бик тарихи җир ул. Тигез анда таулар, ташлар, чишмәләр яңгырап торган бер нәрсә дә юк. Тип-тигез халкыбыз шикелле. Халкыбыз да тигезлекне, дөреслекне ярата безнең. Туп-туры чип-чиста. Бараның тарихи урыннары. Беренче килгәннәр бу авылның нигез ташларын салушы, анда ташлар юк бит әле. Мамазыш ягыннан. Бейгыл, Байзанкина, Мөсәллим 6-7 кеше килеп, Зәй буеның 2 сулы урманлы җиренә урнашкан булганнар алар. Алар игенчелек белән күбрәк шөгыльләнгәннәр һәм шүлмәкчеләр булган урнашып. Зәй буендагы бидрәталлар, купшы зирек агачлары гүзәл, сихри бер манзара тудыралар. Шуңа күрәдер авылның иң әүвәлге исеме Зирекле дип аталган. Җирле халык аны Җирекле дип йөрткән. Бу тирәләр тоташ катнаш урман булган. Арада каен агачлары күбрәк үскәнгә, авылга соңрак Каенлы исеме бирелгәндер дигән фараз яши. Тарихчы Фәхри ага Шәрәфиев авыл тарихына багышланган китабында әнә шулай дип язып калдырган. Сәймә апа үз остазы дәвамчысы, туган авылына, аның тарихына багышлап тагын бер китап чыгара ул. Минем Фәхри абый язмасыннан аермасы күп. Ул менә дәлилләр белән, архивлардан, материаллар белән тарих турында сөйләсә, мин хәзерге көннәрдә авылда яшәгән кешеләрем турында аны мин нигез ташлар дип атадым. Чыннан да Каенлы авылының иң зур байлыгы аның тырыш, хезмәт сөючән халкы, тату гаиләләре. Каенлы авыл җирлегендә 10 авыл керә. Каенлыда күбесенчә торалар татарлар.
Кайынлы авыл халкы тырыш, дини. Безнең мәчетебезгә менә 100 ел булып китте. Кайынлы чын халыклар дуслыгы авылы бүген биредә унлап милләт вәкиле дус тату гомер кичерә. 100 еллык мәчетләре, 40лап бала йөри торган 3 төркемле балалар бакчасы, мәктәп, ФАП, мәдәният йорты, китапханә бар. Балалар бакчабыз зур. Буш бүлмәләребез дә күп, шуңа күрә берсен генә дәген менә файдалы булсын дип һәрбер бүлмәдән нәрсәдер инде ясарга тырыштык. Юл хәрәкәтләренә өйрәтү бүлмәсе, экология бүлмәсе, менә зур булмаса да үзебезнең музеебыз бар. Балаларны инде үзебезнең гореф-гадәтләр нигезендә тәрбияләргә тырышабыз. Чиста татар балалар бакчасы безнең. Бәйрәмнәребез бик күңелле уза. Мәдәният йортында була торган балалар да инде үзебездә барлык чараларда катнашырга тырышабыз. Авылыбыз яңара, матурая. Тип-тигез, йортлары җепкә тезелгән шикелле салынган урамнарына сыкланып туймаслык. Юллары гына төзек түгел, әмма киләчәктә бу мәсьәлә дә шишелеш табар дип ышана авыл халкы. 20нче гасырның 30нчы елларында салынган мәктәп тә төзекләндерүдән соң бүген 3 катлы таш бина булып балкып тора. Мәктәптә тәрбия төрле яклап алып барыла. Безнең балаларыбыз даими рәвештә район күләм генә түгел, республика күләм, регионара һәм бөтен Россия күләмендәге конкурс бәйгеләрдә катнашалар, олимпиадаларда катнашып, фәннәр буенча, бигрәк тә татар теле һәм әдәбияты буенча, республика күләмендә ялгышмасам инде бер 15 ел призлы урыннар алалар. Кайынлы авылының үзенә генә хас булган үзенчәлекле ризыгы да бар. Аның белән безне Миңленур апа таныштырыр. Миңленур апа, сөйләп китегезче нәрсә бу һәм күрсәтеп үтегезче. Әйдә, ачам. Ой, субханалла, машалла. Нәрсә бу? Бу орлык төшти батала. Илгелектән бүгенде жасыйлар. Без моны җыенга засыйлыкта бер атна буена җыенда шушы җирәк. Хәзер дә менә Аллаға шөкер, бик әйбәт жасап, бик әйбәт ашыйбыз. Ашап кара жүрегенә. Жүрегенә ашап карыйм әле. Әйе, бик тәмле райдык. Нәрсәдән ясалган ул? Бик тәмле чыннан да. Тәмле. Нәрсәдән шул инде? Майын саласың, күкәен саласың. Орлыкка төште урынына хәзер инде. Җәшерен батырдан түгел, орлыкка төш юк бит инде. Орлык юк, орлыгы. Хәзер аның урынына омбашны кыздырам даган. Мастерlıktan çıkaran da şurayı sibe motorda çıka iyi temli de bula. Ben 60 yıl yaşayım Kaynada imeli kızı. Bik eybet halık. Yakın iteler, yakın itmeseler bunda şakırmılar bitinde. Sen bilesin. Бай тарихлы авыл халкы турында бер видео язмада гына сөйләп бетереп булмый шул. Шуңа күрә Кайынлы авылы турында сөйләүбезне киләсе тапшыруларда дәвам итәрбез. Роза Диатулина, Татарлар, Түбән Кама районы, Кайынлы авылы. Хәтер мәңгелек сәхифәсендә без сезгә телевидение фондларындагы видео язмаларны барлап, Бөек Ватан сугышы ветераннарын искә алабыз. Хәзер сезгә Төмәннән җибәрелгән 2018 елгы язманы тәкъдим итәрбез. Әбделхай Мәүлет улы Бапшанов Авазбакый авылыннан спортны ярата. Һәр уен төре өчен җан ата. Бөек җиңү дә безгә менә шулай спорттагы кебек курку белмәс булуыбыз, үҗәтлегебез аркасында килде ди ул. Сугыш турында аз сөйли. Вакшым батты битеннән. Барша батты, шанда металлар да бөтенләй ватып бетләр. Без калдык инде. Сугышка Чиләбедән 21 яшендә китә, радиотелеграфист була, Финляндия, Эстония өчен сугышларда катнаша. Бүген аның күкрәгендә батырлык өчен, Ленинградны азат итү өчен медальләре. Сугыштан ул 1947 елда кайта. Туган җирендә, Авазбакыйда авыл хуҗалыгын үстерүгә күп көч куя.
46 ел колхозда эшли. От казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исемен йөртә. Аның якташы Абделхай Миннәхмәт улы Бапшанов Аслана авылыннан 1943 елда пулеметчы булып беренче Украина фронтына китә. Белоруссия, Польша һәм Көнчыгыш Германияны азат итүдә катнаша. Батырлыклары өчен күп сандагы медальләр белән бүләкләнә. Алар арасында 3нче дәрәҗәдәге Дан ордены да бар. Бу бүләкләрнең бер өлеше генә калганнары авыл музеенда саклана. Абделхай Бапшановның хатыны Таирә иренең батырлыклары хакында елый-елый сөйли. Автомат белән сугышка раним булды. Манан кереп китте, манан сакты. Чайник белән кенә сөт бирәтләрен. Bir ay yattı больницада. Біздің Германия қатса етті, шалай соғышып. Берлин қатса етті. Анта Берлинта тоже уже соғыш біткәсті. Яшеніп қалған немецлар. Соғыш бітіп уже победа. Шал вакытта да атып үлтерелгән кешеләр булып утырыплар. Алар 1947 елда өйләнешәләр. Икесе дә колхозда эшлиләр, 7 бала үстерәләр. Авыр ирләр хезмәтенә инде сугыш чорыннан ук ияләшкән идек, ди Таира апа. Уран питәләр, бавышкалар белән бергә эшләйм. Батырлар даны мәңгелек. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тапшыруыбызны Лена Шагыйрҗан шигыре белән төгәллибез. Әй син телем, туган телем, тамыр телем, җир астыннан тарих серен табар телем. Әй син телем, рәхәт телем, авыр телем, телне тешләп канатырлык сабыр телем. Ана телебезне саклап, кадерләп яшик. Сау булыгыз.